Bizge topşırılgan en izgi amanat, ana tilimiz, milletimiz bizde tuktalıp, yugalıp kalmazga tiyiş. Onu buğundan buğunga jitkiru her birimizin milletimiz karşındağı en cevaplı buruşu. Eti edilerimizni yaratu, ata babalarımızın ihtiram ütü bilgisi ol. Bunu halk isabında katnaşıp, turdan turu bildiru, en ütimli, en neticeli şara. Biz bu hukuklardan evi babaylarımız tilegençe gururlanıp, tulsınca faydalanırga tiyişmiz. Akıl bilen iş etik. Birden bulayık. Birden bulsak biz hiç şeksiz buldurabız. Tatar kişisine, özümüzün tilimizni, garip adetlerimizni, dinimizni, tarihimizni saklara gerek. Hem barımızda birge bulsak biz kişili bulabız. Barımızga da bulmuşlar, isenlik sağlık. Tatar tilini mektepke yavuzda öğretip bine, Tatar tilini yarattırıp, ağırlık halkını öğretip oldu. Üyde söyleşmeseler, ballar bakşasından tutulmasak bu halde. Mektepler kişili de Tatar dersine, Uluslar bilen Tatarlarında oturtup şunda B öğretirler, koysa bir sözlerini, iser misizler, başka. Eğer koytup üyde Ulusça atanası söyleşse, o dil cuvala var. Koyulegen içiktir, sindirge gerek. Tatar ikenini unutma, o sana ziyanlı olmaz. İngiliz tilini öğren, Rus tilini bir yaxşı bil. Lakin Tuğan tilini de unutma, sen Tatar ekenini unutma diyen fikrini her bir Tatar ailesine jitkirge gerek. Anlatırga gerek, sindirge gerek. Onlardan senin balama nendidir naşarlık getirip olmayı. Tatar tilini bilsen demek sen Türkiye tillerinde öğrene başlıysan, anlay başlıysan. Söyleşe alsan, almasan da o tilini içiktir yakın aytasın özüne. Demek sen takında konkurentlarını көтересің. Bu senin en iyi tilin. En iyi seni dünyaya getirgen, seni de mağanasız soru veresin, mena nerse vere deyip. Bu en iyi tilin. En iyilerini söylemeyler. Elbette Tatar tilin, ana tilin okuturga gerek diyen fikirde min. Onun programmasın bik kamilleştirge gerek mimiken bardır isketkiş özüne tartıp tura güçlü, zavuklu programmalar tabarga da gerektir deyip de olayım min. Kızıksınıp öğrensinler için Tatar tilin. Bizning Tatar tili bik matur til beydi. Ул искиткеч матур тил. Аны татар үзенең ана телеңне белү белән горурланырга кирәк. Нәрсәгә кирәк дип санау, ул ахмак кеше фикре. Үзеңнең ана телеңне үзеңнең матди ихтияҗың белән генә бәйләп буламыни? Рухи ихтияҗыңны синең бер тиенлек кенәмени? Шуңа күрә мин бу очракта үз ана телеңне камил белү. Әле аның белән бергә бит син Үзебезнең мәдәниятебезне тирәнрәк өйрәнәсең, шулай бит. Аның белән горурлан һәм шуңа омтылырга кирәк. Никадәр без камил үз телебезне беләчәкбез, ул шуның кадәр безне дәрәҗәле өстенлекле итәчәк. Зур проблема безнең ассимиляция жактан, да. Шуңар инде менә балалар тәрбия жактан. Безнең Мәскәүдә бер генә татар мәктәбе бар, бер генә детсад татарча бар. Шуңар безнең Мәскәүдә татар теле саклау буенча Guru гадәтләрен саклау буенча эш авыр барса да, без бу эшкә бик оптимизм белән карыйбыз. Барыбер яшьләр белән эшләйбез. Татар теле бетмәс микән дигәндә мин шаярып әйтеп куям кай вакытта. Удмурт, Чуваш, Марый халкы исән булса, татар теле бетмәс дип. Менә бер карасаң көлке, бер карасаң уят. Менә шу безгә безнең татар телен алар күбесе бездән яхшырак белә. Мин шакатам. Үз телендә белә, татар телендә белә. Татар теле өчен миңа калса сугышырга кирәкми. Аның өчен бары тик сөйләшергә кирәк. Өйдә сөйләшергә кирәк. Өйдә булмаган тәртипне илдән сорарга ярамый. Шулай. Мин аны һәр вакыт әйтәм, укучыларыма да, шарахларга барсында әйтәм. Өйдә сөйләшсәң, өйдә сөйләшергә бер кемгә комача алмый. Синең күзлектән әлбәттә. Татар теленә беләнсәк, читтә яшәүче татарларның татар теле буенча проблемасы юк. Проблема бездә. Татарстанда. Казанда яшәүчеләрдә. Шуңа күрә без барабыз гастрольләргә, очрашабыз, күрешәбез татарлар белән. Алар бездән чистарак сөйләшә. Алар күбрәк очраша, күбрәк җыелыша. Менә, мәсәлән, минем концертта традиция. Екатеринбургка барам икән, минем достым әйтеп куя.
Biz bugün konsertten soң bir 50-60 kişi очрашабыз. Очрашып, сөйләшеп, фотога төшеп, әңгәмә кылабыз, бергәләшеп. Традиция. Төмәннең үз традициясе, башка өлкәләр башкача, алар бердәм. Алар берсен-берсе ярата, берсен-берсе кадерле, берсенә-берсе ярдәм кул сузарга әзер торалар. Проблема монда күбрәк Казан татарларында. Берничә елдан соң мәктәпләргә татар теле белгечләрен дә көндез шәм яндырып безләргә туры килмәгәе. Инде бүген балалар бакчалары һәм мәктәпләр заманча фикерли торган яңа методика сулар белән эшләүче кадрларга кытлык кичерә. Мин Айдар Галимов, мин үземнең туган татар телен яратам. Мин дөнья буйлап җырларым аша шушы туган телемне үз халкыма һәм башка халыкларга җиткерәм. Яратып, чын йөрәктән телебезне хөрмәт итик, телебезгә хезмәт итик. Телебезне киләчәк буыннарга тапшырырга онытмыйк һәм тырышыйк. Яшәсен татар теле. Tatarça siyaset elileri anası bir sirek menetigi aksın ben seçken ebiler bu ayaklardan indi sayır vaktinden kırıp kalgan terbiye menetigi Rusça eğlensin diye konuda. No kübisi 95% Tatarça siyaset, Tatarça oynaganda bağlar bakçasına bakançı. Şular 1-2 yıldan ben şu bağlar bakçasından sonra Rusça siyaset başladı şu bağlar. Asimilyasiya fabrikaları bizde bağlar bakçaları, mektepler.